الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد дәресlerimizni davam etamiz. Һәм иң куркыныч булган Аллаһ Тәгалә каты газабына дучар була торган 11-нче гынах, 11-нче зур гынахларның төре дигәндә ул зина. Зина ул никахсыз ир белән хатынның яки инде кыз белән малайның инде җинси мөнәсәбәткә керүе ул зина дип атала инде. Менә бу шуңхатлык куркыныч гынах һәм шушы гынахны инде кем кыла, Аллаһ Тәгалә шушы кешенең йөзеннән нурны ала. Нурсыз кеше була. Һәм инде менә бу бер туктаусыз кем шушы инде зина белән шөгыльләнә, шушы гынахны кыла. Аллаһ Тәгалә мондый кешене иминлектә, бәхетлектә калдырмый, киресенчә инде Аллаһ Тәгаләнең инде каты газабы булачак. Чөнки Аллаһның иң кабахат булган менә бу кешеләр арасында була торган гынахның инде шушы иң куркынычы. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә бу зинаны кылмагыз харам гына димәде, зинага якын да килмәгез ди. Аллаһ Тәгалә Куръанда зина кылмагыз дими, зинага нәрсәдә якын да килмәгез ди. Чөнки бу тагын да күрсәтә шушы гынахның нинди фәхишле эш булуын. Һәм зинага илтә торган сәбәпләрне, зинага илтә торган, якынайта торган гамәлләрдән дә ерак булырга куша. Чөнки зинага кылырга шайтан турыдан-туры әмер бирми. Чөнки бит инде нинди генә гынах булмасын, безгә бит шайтан вәсвәсәли, шайтан кытыртаймы. Һәм шайтан шулай туп-туры гына сиңа менә бу хатын белән, бу ир белән, бу егет белән, бу кыз белән зина кыл дими. Ул башта 99 хәерле, изге ишекләрен ача. Булыш ди, менә бу матур кызны күрдең, килеп таныш ди, бәлки хаҗәтләре бар булышырсың ди, яки син диндә икән, дәгъватларсың ди, дәгъват кылырсың ди, берәр кеше исламга керер ди. Шундый сәбәпләр белән инде иң башта инде танышырга куша. Чөнки бит шуңа күрә безнең динебездә күз зинасы да бар. Шит хатынга, шит ирләргә безгә хәтта инде карарга да ярамый. Уны карап сокланып торырга да ярамый. Һәм шулай ук инде шит хатыннар, шит ирләр белән генә сөйләшергә ярый эш буенча аны. Дөньяви мәсьәләләр буенча. Сән кибеттә сөйләшәбез анда, яки берәр хаҗәтебез чыгып, була инде шит ир, шит хатыннар белән анда кәефең ничек, хәлләрең ничек, анда шунда итеп көлдереп, мәзәкләр сөйләп, анда менә андый сөйләшүләр катгый тыелган шит хатыннар, шит ирләр белән. Ни өчен? Менә бу инде сәбәпләр ул алып бара инде зинага. Анда шит хатын, шит ирләр белән кулдан тотышып йөрүшү, яки анда кочакланышу, убышу, менә бу бөтенесе дә инде нәрсә зинага алып бара торган сәбәпләр. Ничек әйткәнемчә, шайтан бер кайчанда инде сиңа зина кыл дими, әмма ләкин башта менә шулай таныштыра, кулыннан тоттыра, аннан соң кочаклаштыра, убыштыра, аннан соң ахыр чиктә шушы зинаны кылдыра инде. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең Исра сүрәсе 32-нче аятында әйтә: "Ва ла тaqrabu зина иннаху кана фахишатан ва саа сабила", ди. Зинага да якын да бармагыз ди. Бу дәлил булып тора әлеге сөйләгән сүзләребезгә. Зинага да якын да бармагыз ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Аның сәбәпләреннән дә ерак булыгыз ди. Аның сәбәпләре нәрсә дигән? Шушы шит хатын, шит ирләр белән инде. Анда танышу, анда инде кулга кул тотышып йөрүшү, анда инде төрле эш белән кирәкмәгән булган инде сүзләр сөйләшү, анда мәзәкләр, анда һәм башка менә шушы кочакланышу, убышлар бөтенесе инде 2дән 2гә генә бер җирдә калу, бөтенесе шушы зинага китерән сәбәпләр. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда нәрсә ди? Якында бармагыз ди, шушы сәбәпләргә ди. Чөнки ул ди пычрак һәм бик яман кабахат юлдыр ди. Бу зинага илтә торган юллар пычрак һәм бик яман кабахат юлдыр ди.
кызганычка каршы, менә без хәзер бик зур шундый проблемалы чорда яшик диек инде. Менә безнең инде балаларыбыз, оныкларыбыз шушындый нәрсәди? Пычрак һәм бик яман кабахат юлдыр ди. Шул юлда йөриләр. Ни өчен дигәндә, күреп торабыз. Шулаймы? Кызларыбыз анда кич белән инде кич чыгарга дип чыгып китәләр. Анда нинди генә егет тотмый, нинди генә егет кочакламый, нинди генә егет үпмәй. Һәм инде ахыр чиктә инде аннары инде әтисез бала алып кайтып куялар. Яки инде ахыр чиктә яки малай кайтып керә, яки кыз кайтып керә. Әни, менә безнең корсак булды, безгә инде никах укырга кирәк дип. Һәм инде шушы корсаклы килеш инде мәҗбүр булалар инде шушы никах укырга. Әле кайбер галимнәр фикере буенча мондай никах дөрес тә булмый. Чөнки ансы инде икенче фикъһи мәсьәлә инде. Әмма ләкин шундый фикер бар галимнәр арасында, мондай никах батыл, дөрес түгел. Чөнки кеше чиста пак булырга тиеш. Аның карнында инде шушы бала булырга тиеш түгел никах укыр алдыннан. Монысы икенче мәсьәлә. Һәм ничек итеп Аллаһ Тәгалә шушы кабахат пычрак юлды, шуннан соң инде шушы дәлилне белгәч инде без кадерләп үстергән кызларыбызны кичләрен чит егетләр янына чыгарып җибәрәбез. Бу малайларга да кагыла инде. Аннан соң инде берәрнең шундый бәла-каза проблема килә икән, монда инде үкенергә тиешбез, гаепләргә тиешбез үзебезне генә. Чөнки шушы үз кулларыбыз белән чыгарып җибәрдек, үз кулларыбыз белән шушы гынахны эшләдек. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, пычрак яман кабахат юлдыр ди. Аллаһ Тәгалә якында бармаска куша. Шуңа күрә без моңа инде үзебез гаепле. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә шулай ук Фуркан сүрәсенең инде 68-нче аятында әйтә. Менә бу Фуркан сүрәсендә шундый аятлар бар. Кая Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан шушы иман әһелләрен сыйфатлый торган, тасвирлый торган аятлар. Һәм Аллаһ Тәгалә инде санап китә, менә иман әһелләре Аллаһның яраткан куллары нинди булырга тиеш дигәннән соң санап китә дә, һәм шушы Аллаһның яраткан куллары нинди гамәлләр кылырга тиеш түгел ди, әгәр дә Аллаһның мәрхәмәте астында буласы килсә, Аллаһның инде яраткан кулы буласы килсә, шушындый куллар нишләмәс ди? Шуны инде бер үзлеген генә китерәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина ла яд'уна ма'аллаһи илаһан ахара ва ла яqtuluna нафса аллати харрама Аллаһ илля бил хакки ва ла язнуна ва ман яф'алу залика ялqa асама". Һәм ди алар ди, кемнәр? Менә бу Аллаһның яраткан инде куллары, мөэмин мусульманнар ди. Нишләрләр ди? Аллаһның астында буласы килсә, Аллаһның инде рәхмәтендә буласы килә, алар ди Аллаһтан башкага гыйбадат кылмаслар ди. Ягъни иң беренче инде сыйфат, Аллаһның яраткан кулы буласыбыз килсә, Аллаһның бер үзенә генә гыйбадат кылырга тиешбез. Һәм алар ди нәрсә? Аллаһтан башка инде бер кемгә дә гыйбадат кылмаслар ди. Һәм алар ди кешеләрне ди, ягъни хаксызга кешеләрне ди үтермәсләр ди. Без бит санап киткән, иң зур гынах кеше үтерү, иң беренче Аллаһка тиңдәшлек кылганнары кеше үтерү. Менә бу ди Аллаһның куллары ди, шушы мөэмин мусульманнар ди, Аллаһ яраткан куллары ди, кеше канын кыймаслар ди. Һәм инде өченче ди зина кылмаслар ди. Менә бу өч төрле куркыныч гынахны әйтте. Аллаһка тиңдәшлек кылу, кеше үтерү, һәм уйлап кына карагыз, инде кабахат, шундый пычрак гамәл зина. Jinsi münasebetke kuru nikahsız. Allahu Teala'ya tengdashlik qiluvdan so'ng, kishi o'tiruvdan so'ng shusha zinani kitirdi. O'ylab qarag'ız darajanindi. Biz endi shunga xayalandik, ul bizga shunday halal bo'lib tuyulganda, qizlarimiz, malaylarimiz ham da yeri, do'stlarimiz yeri, ul bizga shunday g'alati. Shunday tege yashab bo'lmay, nishisin endi dunyosi shunday anda gil sabab izlaymiz. Ammo lekin Alloh Taala shusha kishi o'tiruv bilan Alloh Taalaga tengdashlik qilib, kishi o'tiruvdan so'ng shusha bir darajaga kiritgan, shunday qo'rqinish, qabahat, pishroq gunoh. Ammo lekin shusha pishroqqa botdiq, ul bizga shunday g'adati etib tuyula boshladi. Bizning iymonimizning zaifligi orqasida, bizning qalblarimiz qoraqluvi orqasida, nodonsizlik orqasida ham Alloh Taala narsada ham birovdi shusha gunohni ishlasada, shusha Allohning
гөнаһының җәзасына ирешер ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең инде каты җәзасы булыр ди. Һәм Нур сүрәсенең 3-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Әз-зани ла янкиху илля заниятан ау мушрикатан ва занияту ла янкихуха илля зани ау мушрикин ва хуррима залика алал муъминин" ди. Зинашы ирди зинашы хатынга яки мушрик булган хатынга гына никахланырга хаклы ди. Һәм инде шулай ук ди, зинашы хатында ди, һәм зинашы яки мушрик ирдән башкага бер кемгә дә никахланмас ди. Никахлану рөхсәт ителмәс ди. Һәм мөмин мусульманга ди, зинашылар белән никах кылу харам ителде ди. Бу инде мөмин пак, чиста, саф мусульман егет икән, аңа тыела зинашы кызга өйләнергә. Һәм шулай ук муслимә хатыны икән, пак, саф, аңа шулай ук тыела кияүгә чыгарга зинашы иргә. Чөнки Аллаһ Тәгалә харам кылды ди. Иллә дә мәгәр тәүбә кылмаган булса, әгәр дә ул тәүбәгә кылып, бу харам, бу зур гына, мин моны калдырдым, туктадым дип, һәм бу эшеннән инде китсен икән, туктады икән, шул вакытта гына инде рөхсәтләнмәде, ләкин ул зина кылган, дәвам итә, ул аны тәүбә итәргә дә уйламый, мондый вакытта мондый кешегә өйләнергә дә, мондый кешегә кияүгә дә чыгарга ярамый, бу харам булып тора мондый никах. Кайбер галимнәр хәтта әйтте, кайбер галимнән фикере бар инде, мондый никах дөрес тә булмый ди. Әгәр дә шундый саф, чиста мөмин мусульман кешесе инде бер зинашыга өйләнә икән, кайбер галимнәр әйтә, дөрес тә булмый ди мондый никах инде. Шуңа күрә менә монда игътибарлы буларак бу мәсьәләгә, шушы кеше шушы гынаһны калдырганмы, тәүбәгә килгәнме? Аның нинди иғтиқад, ул аны зур гынаһка саныймы, яки инде хәзерге көндә шунсыз яшәп булмый, бөтенесе дә шулай йөри. Шуңа күрә бу нормаль әйбер дип саный икән, мондый кешедән инде ерак торырга кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламнән дә бу безнең Бухари риваятендә килә торган хәдис, аннан сорадылар. وسئل عن النبي صلى الله عليه وسلم أي ذنب أعظم دي قال أن تجعل الله ندا وهو خلقك قال ثم أي قال أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك قال ثم أي قال أن تزاني حليلة جارك دي. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradılar, ya Resulullah, Allah karşında en zor günah neydi әле? Нинди yolda Allah karşında şunday qorqыныч булган en qabahat günah neydi? Ул әйтте, менә син Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде, шушы дөньяга. Сиңа барлык кирәк яракларны бирде, ниғмәтләр бирде. Шулаймы? Ризык бирде, менә безгә сәламәтлек бирде. Һәм шуңа карамастан син аңа тиңдәшлек кыласың ди. Шөкер итмичә бүтән иләһкә табынасың ди. Бу гынаһны инде без алдык, карадык. Бу инде безнең иң беренче зур гынаһлардан була, шуңа күрә моңа тукталып китмәйбез. Һәм икенчесе ди нәрсә ди? Шуннан соң нинди гынаһ ди, тагын да иң куркынычы ди. Синең ризыгыңны ашар дип, ягъни фәкыйрьлектән куркып үз балаңны үтерү ди. Хәзерге көндә нәрсә белән мисаллар китердек? Бу гынаһны шулай ук без алып киткән инде. Хәзерге көндә абортлар яса. Чөнки абортны нәрсә ясыйлар инде? Чөнки никахта булган булсалар инде, монда инде сүз бара никахта булган инде, зинашылар турында түгел. Мәсәлән, әтияни балага уздыда инде хатыны инде бер гаиләдә, һәм инде әтияни куркау, каян ашатырбыз, каян ризык табырбыз, фәкыйрьлектән куркып шушы аборт ясыйлар. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы куркыныч гынаһ ди. Чөнки әтияни ашатмый баланы, Аллаһ Тәгалә ашата. Аңа ризыкны әтияни бирми, Аллаһ Тәгалә бирә. Әтияни бары тик сәбәп кенә кыла, каядыр барып эшлиләр. Әмма ләкин шушы эшнең нәтиҗәсен Аллаһ Тәгалә бирә. Менә моны без калипкә салып куярга тиешбез. Без эшләп сәбәп кенә кылабыз, нәтиҗә Аллаһтан. Чөнки беләбез инде күп итеп эшләп тә хезмәт хакы бирмәскә мөмкиннәр, яки вапшан да эштән куып чыгарга мөмкиннәр. Кешене 3 ай 4 ай Себерләргә китә, куып кына кайтаралар, 4 айлык хезмәт хакын да бирмиләр. Чөнки әле бездән генә, безнең эшебездән генә бер нәрсә тормый. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдә. Шуңа күрә куркып, фәкыйрьлектән куркып балаларны үтерергә ярамый. Һәм өченчесе ди нәрсә ди? Өченче куркыныч гынаһ ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям күрше хатыны белән зина кылу ди. Менә монда ни өчен шушы зина булай да куркыныч гынаһ. Әмма ләкин шушы зинаның да төрләре бар.
Куркыныч, тагын да куркыныч. Менә бу гадәти зина кылуга караганда күрше хатыны белән зина кылу тагын да куркынычрак. Чөнки бит Пәйгамбер саллаллаху бер хадисендә әйткән, 10 хатын белән зина кылуга караганда бер күрше хатыны белән зина кылу ул куркынычрак. Ягъни 10 хатын белән зина кыласың ул сиңа теге әйбәтрәк дип әйтергә ярамаса да инде, бу вакытта әйбәтрәк ди сиңа бер күрше хатыны белән зина кылуга караганда. Ни өчен ди? Чөнки күрше ул безнең динебездә ул туганнар кебек якын кешеләр, күршеләр. Без монда эмоцияга бирелеп әйтмибез, хәзер ничегенде кеше күршебез, туганыбыз кебек якын инде, анда мен ышанмыйм да гайбәт китә шулаймы? Чөнки безнең шул хәтлектә ягъни калп каралган, без күршеләр белән дә яхшы мөгамәләдә яши белмибез дөнья аркасында. Яки анда бакчабыз 1 сантиметр кырыйгарак чыккан, шуның өчен дошманлашабыз. Яки анда күрше карап торып икенчесенә сөйләгән һәм китә, дошманлык, күршеләр белән яши белмибез. Әмма ләкин ислам диненә, дин буенча, Аллаһ кушканча, күршеләр безгә туган кебек якын кешеләр. Ярдәм сорап аларга керәбез. Әгәр дә аларга бер ярдәм кирәк булса, без аларга булышабыз. Берәрнең мохтаҗлык була икән инде, биреп торабыз аларга, мәсәлән, акча манда. Һәм шулай менә күршеләр туган булып, бер-берсен ярдәмләшеп, бер-берсен хөрмәт итеп яшәргә тиешләр. Ислам дине буенча. Безнең эмоциялар буенча, безнең фикер буенча димим, дин буенча Аллаһ кушканча. Шуңа күрә күршенең кадере, ихтирамы диндә бик зур. Шуңа күрә менә шундый ышанычлы, шундый якын кешегә булганга күрә, менә бу күрше хатыны белән, шулай күрше ире белән дә инде зина кылу ул күпкә куркынычрак, бүтән анда чит хатыннар, чит ирләр белән зина кылуга караганда. Һәм шулай безнең халыкта таралган бит, синең балаң күршеңә ошагандай, бу күршенеке мәллә дип күршегә шундый мәзәк, шундый шаярулар таралган. Менә бу куркыныч шаяру, булай шаяртырга ярамый. Синең балаң күршеңә ошаган, аннан түгелдер бит дип мыскыл итеп инде көләләр, мәзәкләр сөйлиләр. Менә бу катгый тыелган. Ни өчен? Чөнки бу куркыныч гынах. Шуңа күрә куркыныч булганга да мондый шаяртулар, мондый мәзәкләр тыелган. Һәм икенче хадисендә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Бухари риваятендә килә торган хадистә инде, لا يزني الزاني حين يزني هو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن دي. Зина кылышы ди, ул эшне ди, ягъни зина кылганда ди, мөмин хәлендә кылмас ди. Һәм шулай ук урлаучы да ди, шушы бер нәрсәне урлаганда ди, мөмин хәлендә ди, бу эшне кылмас ди. Һәм шулай ук инде исерткеч эчүче, ягъни хәмер эчкәндә дә ди, шушы мөмин хәлендә эчмәс ди. Нәрсә дигән сүз? Бу инде бу гамәлне эшләп инде кеше теге кафир, имансыз була дигән сүз түгел. Әмма ләкин инде мондый кеше, теге иманы тулы булган, иманы көчле булган кеше мондый гамәл кылмас ди. Ягъни моны кылган кеше бик заиф иманлы, бик шундый иманы бик заиф булган кеше генә эшли алыр ди. Чөнки мондый хәлдә ди, мөмин иманы тулы булган кеше ди мондый гамәл кыла алмас ди Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям. Күрә менә бу күрсәтә дә, әгәр дә кеше шушындый гынахлар кыла икән инде, менә бу иманына бик каты зыян килә. Һәм икенче бер риваятта шушы хадисне тагын да дәлилли, тагын да ассызыклый, ул безнең Абу Дауд җыентыгында килә торган хадис. إذا زنى عبد خرج منه الإيمان فكان عليه كظل فإذا انقلع منها رجع إليه إيمان ди. Кеше ди, зина кыла икән ди, аның иманы чыгыр ди, һәм өстендә ди күләгә кебек торыр ди. Шушы зина кылган хәлдә ди. Һәм шушы зинадан туктаса ди, кире иманы кайтыр ди. Менә бу күрсәтә инде, шушы кеше бик каты иманы заиф, һәм шушы иманлы кеше ди, мондый гамәлне кыла алмый ди. Әмма ләкин әйткәнебезчә, бу кеше имансыз кафир дигән сүз түгел. Әмма ләкин бу хадислар күрсәтә шушы иманының заифлыгы турында инде. Һәм
Peygamber sallallahu Müslim jiyantında kile turan sahih hadisinde aytdı: "Thalathatun la yukallimuhumullah yawmal qiyamah ve la yuzakkihim ve la yanzuru ilayhim ve lahum azabun alim, şeyhun zani ve meleku kezzab ve ailun mustakbir." Dey. Üç türlü kişi dedi Allah Teala dey kıyamet gününde dey ahir zamanda indi söyleşmez dey, hem alar yağına qaramas dey, hem alarını indi gafu etmez dey, paklamas dey, hem alarga indi bir katı gazap bulur dey. Birisi dey qartlık gününde de dey zina yolunda yürgen kişi dey. Çünkü naşışı qart kişinin zina bilen şugullanığı dey, ol yaş kişiga qaraganda dey nirek naşarrak hem indi gazabı da qatıraq bulacak. Ne için? Çünkü yaş kişinin de tegi emosiyalarga berilse indi anlap bula. Çünkü şahvat, küç köp, dert köp. Әмәлек қарт кіші қартайға шінде, дәрт өлге шінде, күшсізләнге шінде, тағын енді шоңа тағын тырышып, шушы зина yolunda қылуды, аның хәлі қорқынышырақ яш кішінігіне қарағандады. Шоңа көремін, бұл үш түрлі кішінің біріншісіне қарт зина шығады, Аллах Тәлі қарамастады, һәм енді аңа қаты ғазап болырды. Икенчесе де ялғанға ғадәтләнгән енді падишах яки идарә итүче инде. Әйтик, начальниклар мәсәлән. Алар бит яраталар ялганнарга, мәсәлән. Булар анда хезмәт хакы, шуның хәтлеге, әмма ләкин һаман инде шул әйткән сүзендә тормый, шул вагъда биргән анда хезмәт хакын түләми, яки анда суза берничә айга хәтлек, яки бүтән төрле зулымлар кыла, премиялар бирми, һаман ялганлый. Менә булыр ди, булдырмый, бирәм ди, бирми. Менә шушындый ялганчы, әйтик, начальник анда идарә итүче. Менә буларга шулай кыямәт көндә Аллаһ Тәала карамастады, һәм инде каты газап булыр ди. Һәм инде өченчесе ди, тәкәббер булган ярлы кеше ди. Чөнки бай кеше тәкәбберләнә ала, әмма ләкин бу тыелган. Ала дигән сүз тәкәбберләнергә рөхсәт дигән сүз түгел. Әмма ләкин байлыгы бар, аңлап була, бай бит ул име. Аның анда зур-зур йортлар, күп акчалар, машиналар, безнеке юк, шулай булган шинде аңлап була аны тәкәбберлеген. Әмма ләкин тәкәббер булган фақирне аны аңлап булмый. Ул фақир, аның бер нәрсәсе юк, тагын тәкәбберләнеп йөри. Менә мин шундый. Ә син нәрсә тәкәбберләнәсең? Син бит бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә менә тәкәббер булган фақир кеше шулай Аллаһ Тәала каршында инде бик каты газапка дучар булыр. Аллаһ Тәала карамаста бурылып андый кешегә инде. Һәм икенче хадисендә Нәсәй риваятында килә торган хадис Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Арбаатун юб'идухумуллаху байяу халлаф ва фақиру мухтал ва шейху зани ва имамул джаир." ди. Аллаһ Тәала дүрт кешегә ди ашулы була ди. Дүрт кешегә Аллаһ Тәала ашулы. Бу бит инде бик куркыныч. Әгәр дә әле монда эштә начальник ашулы булса да, әле бик борчылып йөрисең. Эштән кумасмы икән? Премияны кисмәсме икән, зарплата бирерме икән дип бик борчылып, калтыранып йөрисең. Ә монда галәмнәрнең хуҗасы, бөтен начальникларның, президентларның хуҗасы ди, ашулы ди, шундый дүрт кешегә ди. Берсе ди ант итеп алдалап сатучыга ди. Мәсәлән, начар товарны да кибеттә яхшы бик әйбәт дип алдалап сата. Анда срогы чыккан булса да, юк әле юк, срогы чыкмады, бик әйбәт дип алдалап сата. Менә шундый алдалап сатучыга ди Аллаһ Тәала ашулы ди шундый сәүдәгәргә. Шуңа күрә бер нәрсә сатканда да гадел булырга кирәк, шун дөресен генә әйтеп сатырга кирәк. Икенче кеше үзе фақир булып та инде тәкәбберләнеп йөрүчегә. Моны без әйттек инде. Һәм монда әле бу дөньяда да Аллаһ Тәала ашулы ди мондый кешегә инде. Һәм шулай ук алдагы хадистә әйткәнчә, олы яшьтә булса да уялмыйча зина кылып йөрүче карт кешегә ди. Монысын шулай ук әйттек. Һәм инде җәбер зулым кылучы җитәкчегә ди. Монысын шулай ук алдагы хадистә әйттек, җәбер зулым кыла икән үзенең инде эшчеләренә, бер начальник кешеләр, җитәкчеләр, шулай ук Аллаһның ачуында булачаклар ди. Аллаһның ачуында булган кеше бу дөньяда да бәхетле була алмый. Аңа төрле бәла казалар киләчәк, кайгы хәсрәт киләчәк. Һәм Аллаһ Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, Муснад Имам Ахмад риваятында килә торган хадисендә, әгәр дә ди халык арасында зина белән риба ачык рәвештә таралса ди, димәк ди,
алар үзләренә Аллаһның газабын халал иттеләр ди. Без бүгенге көндә күрәбез, шулаймы? Риба ачык, зина ачык. Безнең өчен инде ул халалга әйләнеп бара. Без аны уйлап та бирмибез. Әйттем бит, балаларыбыз йөри анда, исебездә китми, курсак ясап кайталар, әйдә, бөтен кешенеке шулай инде әйләнә дип. Менә мондый кешегә Аллаһның газабын халал иттеләр ди. Хәзер ни күрәбез? Кеше кырыла, шулаймы? Инсульт, инфаркт, анда рак авыруы, юл фаҗигаләре, анда ни генә теге һава торышлары булып, җимереп давыллар килеп, күпме кешене генә утырмый. Ни өчен? Менә дәлил. Чөнки зина, риба ачыктан-ачык кылына башлады, без кырыла башладык җир йөзендә. Ни генә кайгы хәсрәт, ни генә проблема килми. Кем гаепле? Үзебез гаепле. Чөнки нәрсә? Менә дәлил. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда да әйтә, сезгә килгән бәла кайгыларды, бәла казаларды үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар аркасында. Шуңа күрә безнең менә бүгенге көндә килгән бөтен шушы проблемаларыбыз инде менә шушы куркыныч гөнаһлар, зур гөнаһлар таралу аркасында. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә инде тәүфик хидаят бирсен безгә, имин кылсын, шушы пишрак фәхиш гөнаһлардан безне сакласын. Һәм инде бигрәк тә балаларыбызны, оныкларыбызны имин кылсын. Һәм безгә дә инде шушы белгәннәребезне аларга ирештергән насыйп әйләсен. Һәр даим әйтеп торырга, кисәтеп торырга кирәк. Чөнки инде бәрбер теге тамчы тамып торып та бит инде каты ташка эс салама. Су бит инде ул йомшак, шулаймы? Әмма ләкин йомшак булуына карамастан инде каты ташка да эзен калдыра. Калепләребез таштан йомшагыра. Шуңа күрә, әгәр дә без балаларыбызга көн сайын һәр даим әз булса да инде әйтеп торсак, менә шушы куркынычлыгы турында, шушы гөнаһлардан менә монда өйрәнгән, һичшиксез аның тәэсире изе булмый калмый. Анда бүгенме, иртәгәме бәрбер инде иншалла Аллаһ та тәүфик бирсә, шуңа күрә дугалар кылыгыз, балаларыбызны, оныкларыбызны шушы афаттан имин кылыр өчен Аллаһ тәүфик бирсә, бәрбер коткарачак шушы гөнаһлардан. Шуңа күрә төшенкелеккә бирелмеш һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән сорап, һәм инде көн саен һәр вакытта да әйтеп, аларны инде шушы яхшылыкка өндәп, шушы начар гөнаһлардан тыеп торырга без бурычлыбыз. Менә монда ишеткәннәрне дә без аларга җиткергә, аңлатырга, сөйләргә тиешбез. Тагын бер нәрсә әйтергә онытканмын. Бер хәдисне инде менә бу зина куркыныч гөнаһ дидек. Кайбер кеше бит аятлар, хәдисләрне инде кабул итә алмый. Шуңа күрә инде акыл ягыннан инде килеп бер дәлилне әйтергә онытканбыз. Менә без зинаны бит инде шундый теге гадиләштердек хәзерге көндә, әмма ләкин мисал китерергә кирәк. Менә кеше зина кылырга тели икән, яки зина кыла икән, без сорарга тиешбез. Менә син зина кылырга телисең, син әниеңә теләриңме? Менә ул зина кылуын, ул зиначы хатын булуын. Бер кеше әйтми әнисенә зина шы хатын булуын, шулаймы? Син кызыңа теләриңме? Синең кызың шушы теләсә кем белән йоклап йөрүен, зина кылуын. Бер кеше дә әйтми үзенең кадерләп үстергән баланы зина кылуын. Син теләриңме анда апаеңа, сеңлеңә, әбиеңә шушы зиначы булуын? Бер кеше дә әйтмәячәк, чөнки якыннары хөрмәт ителә. Син бит зина кыла торган кыз, ул кемнеңдер әнисе яки әнисе булачак. Ул бит инде мәсәлән кеше өйләнә, өйләнгәч бит инде күңелле түгел, аның хатыны сиңа хәтлек 10-15 мужик белән йоклап йөргән булса. Шулаймы? Бер дә күңелле түгел. Шулай була, ул бит ул кыз мәсәлән, ул кемнеңдер бит инде хатыны булачак. Яки хәзерге көндә ул кемнеңдер хатыны. Без моны уйларга тиешбез. Кемнеңдер әнисе, кемнеңдер кызы, кемнеңдер сеңлесе. Шуңа күрә менә шушындай акыл белән дә без аңлатырга тиешбез. Син теләриңме үзең якын кешеләргә шулай итеп аның белән зина кылуларын? Әнисе белән сеңлән берсе дә теләми. Шушындай мисал китереп без аларга аңлатырга тиешбез. Бу нинди фәхиш, пычрак, кешенең намусын, йөзен пычрата торган гамәл икән. Шушындай мисаллар китереп без аны инде булдыра алганча өммәттән туктатырга, тыерга тиешбез инде. Һәм менә бу мисал да моны Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям өйрәтте. Ничек Мустан Имам Әхмәд җыентында килә торган хәдистә бер кеше, бер малай килә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям: "Я Расулуллаһ,
рөхсәт бир әле миңа ди, шушы зина кылырга ди. Пәйгамбәр саллаллаху белә. Монда инде рөхсәт сорап килгәч, бу инде Аллаһка да иман китергән, пәйгамбәребезгә дә иман китергән. Монда инде аят белән, хадис белән генә инде туктатып булмый. Кайбер кеше шулай бит, иманы заиф булу аркасында аятларны, хадисларны кабул итеп бетермәскә. Һәм пәйгамбәр саллаллаху инде аңлый моны. Әгәр дә бит инде ул иман китермәгән булса, рөхсәт сорап тормаса, барыр да зина кылыр. Шулаймы? Шулай булгач, монда килгәч, рөхсәт сорагач, бу малайның иманы бар. Курку бар, шикләнү бар. Шуңа күрә рөхсәт сорый. Һәм пәйгамбер аңлагач моның хәле нинди халәттә, ул инде аның акылы кабул итә торган мисаллар китерә. Ә син әниеңә теләр ди? Синең әниең зина кылучы. Булуларын ди. Юк ди, я Расулла, моны бит инде беркем дә теләми ди. Ә син үз кызыңа ди теләр ул кыз зина кылуны? Я Расулла, моны бит инде әти кеше берсенә дә теләми ди, үз кызын зиначы булуын ди. Ә син моны апаңа, сеңлеңә теләр юк инде ди, ничек шундый якыннарыңа ди. Менә син зина кыла торган кыз да ди, ул кемнеңдер әнисе ди, ул кемнеңдер кызы ди, ул кемнең апасы, ул кемнең сеңлесе. Я Расулла, мин аңладым ди. Мин аңладым ди, моннан соң инде мондый кабахат гынахка да якында бармаячакмын ди. Һәм инде Расулла калебен тотып дуга кыла. И Раббым бер Аллаһ дип, тәүфик хидаяткә күндереп, шушындый гынахтан ерак айтсаң дип. Һәм менә без дә инде шушындый мисаллар белән инде шушы бәндәләргә дуалар кылып, Аллаһ өчен Аллаһтан гафу сорыйк, һәм инде хидаят тәүфик сорыйк. Һәм Аллаһ субхана үзебезне шушындый куркыныч гынахлардан саклап, тәүфик хидаятлар биреп, турыйга күндереп, үзенең җәннәтләренә кертергә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.